Татарстан деген ватаным бар, татар деген халкым бар, минем деген сүзләр белән башлый әле бүгенге тапшыруыбызны, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Халкым минем тапшыруы әлбәттә халкыбызны җыя. Бүген без искиткеч түгәрәк уен фестивале шаһитлары. Biz biyimiz diler Kazan Tatarları alar, ayak uyun diler. Diydiremiz. Avu sayları başlanı bilen bizning narsa уже başlana turmuşumuz gel Kazan üstüne çağırıp dura. Şunun için biz poyizga o'tirgan so'ng sezilip duruşta bütün yaktan Kazan'a şatlanışıp tatarlar jıylan. Mine bugün de qarab qaragız. Bütün uramlarını gürletip garmunçular buldu. Büyük şatmız. Rahmet Kazan. Şolay tatarını gürletip bizge. Tümenden kilgen Çimgi Tura ansambili bilen biyisinde, jırlısında, şın məğnesinde bizim halkımızın bütün motor grup kadetini toplagan ansambil bu. Hoş gelesiz bizden Kazan qalasına, Tatarstan'ın baş qalasına. Sizin için ko'ngildan әлеге motor voqeada salamlasam kele. Butun Dünya Tatar Kongresi Milliy Shura raisi, Tatarstan Respublikasi Premier Ministri o'rinbosari Vasil Abdulg'ayazov Shahraziyev ismidan ham endi shundan da osizliqlab o'tasim kele. Әлеге motor urf-odat yildan yilga berilib bora. Allohga shukr bizning yoshlarimiz da ko'rina, oralarımızda millatimiz yashasın. Biz birdan bo'lganda bizning kuch birdamlikda shulay bit. Rahmat bek zo'r. Rossiyaning 13 төбәгеннән 13 ансамбль җыелган монда. Һәммәсенең үз гармончылары, биючеләре, җырчылары. Искиткеч матур күренеш. Bu big әйбәт бәйрәм белән шуңа күрә монда без бөтен төрле коллективлар белән аралашабыз, дуслашабыз. Һәрберебездән нәрсәдер алабыз, без дә аларга нәрсәдер бирәбез. Бердәмлек җибе сизелә, татарлыкны тагын да сизәбез. Түгәрәк уен фестивале яулык уеныннан башланып китте. Менә шулай яулыкны бер-берсенә күчереп биешәләр. İki ansambl alıp geldik. Ermek'e yigitleri garmonçuları hem Ak Kalfak jır ansamblı. İskitkiş beyrem, ruh beyremi, dert beyremi, yol iti beyremi. Bunday bayramlardan so'ng bizning yashashimiz keladi. Tag'in mana qarab qaytamiz, deymiz. Tag'in nastadir eranasi bor hali. Tag'in bir tavasi bor hali. Ondan so'ng bunda kelib ketasing, barisi bilan da bir bo'tkada butalasing da tag'in da ishlaysi, yashaysi kelib ketadi. Baradim o'rmonlarga
ансамблебез татар халык ансамбле Төмәнәк исемен йөртә. Фольклор бит инде үзебезнең үз җирбендәге инструментлар белән булырга тиеш. Безнең әби бабайларыбыз мандолинда уйнаган, мандолин ансамбледа бар. Без Казан шәһәрендә алар белән дә лауреат булдык Всероссийский фестивальдә шушы түгәрәк уенда. Башымда кыймак бар, ашыйсызмы кунаклар, ашадыгыз да эчтегез, кайтмыйсызмы кунаклар, ашадыгыз да эчтегез, кайтмыйсызмы кунаклар. Әрекәй Арыслан янәш яшәгәннәр, уйнаганнар, бул борынгыдан килә инде менә бул гумный гармошкада. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, чынлап та безнең милләттәшләребез менә инде онытылып килгән сәнгатьне дә кире торгыза, чынлап та менә бу авыз гармоны белән уйнау. Бүгенге бәйрәм беләсезме, минем өчен мин шу хаты түгәрәк уенны яратам. Мин инде элек ничә ел бергә бәләки элекке группаларны монда алып килдем. Чөнки яшьләр алар үрнәк алалар. Менә бу зур апалардан, зур абайлардан, ничек гармоннарда уйныйлар алар, ничек алар тыпыртыйлар, ничек алар гәүдәләрен тоталар, кулларын. Шуңа күрә менә бу яңа буын минем бүген күреп, алар үзләрен тагын да татар халыкның матурлыгын яратып, үзләрен татар булуына мактаулы булырга дип әйтәсем килә. Монда безгә бик ныгышый, без монда энергия үзебезгә табабыз. Инде мине бәләкәй чагымда әнием бу ансамбльгә бирде. Һәм инде мин 9нчы ел бу ансамбльгә йөрим. Менә нәрсәсе белән ошый бу ансамбль, егетләр? Ансамбльдә бик яхшы кызлар, егетләр монда. Вот. Монда безнең знакомстволар бар. Вот. Шунлап та думбрада уйнайбыз, гармонда. Вот, күңелле, күңелле бик. Таңда өйрәтәләр. Әйе. Биргә дә җырларга. Әйе, җырлыйбыз, бийбез. Уйнайбыз инструментларда, все вот. Нинди инструментларда уйнарга яратасыз? Курай. Курай, гармонар, думбралар. Тагын нәрсә? Безле? Кубызлар. Курайлар, безнең бик күп, әйе. Без инде үзебезне сахнада күрәбез инде. Киләчәктә. Әйе. Аллаһ бирсә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән хөрмәтле тамашачыларыбыз, Татарстан Республикасы көне белән сезне. Инде 39нчы тапкыр нәкъ менә Галиәсгать Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры алдында безнең уйнагыз гармоннар фестивале гөрли. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган милләттәшләребез нәкъ менә шушы урында бөтен халыкка дәрман тарата.
80-нче еллардан башланып киткән әлеге уйнагыз гармонар проект ул халыкчан проект. Һәм биредә әлеге майданның бик күтәренке рухта булуы, республика көнендә татар интеллигенциясе, татар җәмәгатьчелеге һәм килгән Казаныбызның килгән кунаклары чын мәгънәсендә татар мәдәниятен, сәнгатен күрсәтүче, дәлилләүче уйнагыз гармонар чарасы. Ул шуның белән дә үзенчәлекле. Биредә бөтен Россия күләмендә Түгәрәк уен фестивалендә үзешчән иҗат коллективлары фестивалендә катнашучы безнең иҗат коллективлары да биредә. Ул или безнең 20-дән артык төбәгендә. Һәм алар бүген Галиәскәр Камал исемендә Татар дәүләт академия театр бинасында татар рухы сугарылган әлеге җирлектә менә олы сәхнәдә чыгыш ясаганнан соң Казан кирмәне буенча парадта була. Ул безнең традицион меңләгән кеше һәм алар белән ияреп китүче Казан кунаклары да әлеге фестивальдә катнаша. Әлбәттә, татар яшәгәндә гармон яшәр. Чөнки ул безнең күңелебездә, ул безнең йөрәгебездә, ул безнең каныбызда. Татар булганда гармон моны яңгыраячак. Һәм биредә әлеге иҗат коллективларының дәррәү кубып, үз теләкләре белән килеп ел саен катнашулары булар менә бу күренешкә дәлил булып тора. Шулай милләттәшләр җыелып, үзебезнең гореф-гадәтләр нигезендә җыр, бию, моң аша катнашу, тәбрикләү дә бик мөһим. Менә минем әйтәсем килә, һәрбер килгән коллективка, һәрбер килгән кешегә зур рәхмәтләрне җиткереп, шушындый зур чараларны ачканда без иң беренче и туган тел белән башлыйбыз. Мин тәкъдим итәм, әйдәгез әле бергәләп и туган телнең бер куплетын җырлыйк әле. Бәйрәмне ашык дип игълан итәбез. Әгәр дә рөхсәт итсәгез, мен зур алкышлар белән үзебезнең дәүләт һәм конгресс бүләкләрен тапшырыр идем. Милләтебез алдындагы олы казанышларын истә тотып, татар мәдәниятен һәм сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен бөтен дөнья татар конгрессының халыкара медале белән бүләкләнәләр. Казан дәүләт мәдәният институты профессоры, Татарстанның мактаулы устазы, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, 3 орден иясе, Татарстанның һәм Россия Федерациясының халык артисты Венера Ахат кызы Ганиева. Ассаламу алейкум. Кадерле милләттәшләр, туганнар. Республика көне белән сезне, шәһәребезнең туган көне белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Һәм бөтен дөнья татар конгрессына зур рәхмәтемне белдерәм, Васил Гаязович. Минем хезмәтемне шулай зурлап бәяләгән өчен. Сез бит уникаль оешма. Бөтен дөньядагы татарларны үз канат астыгызга алып, бөтен гореф-гадәтләрне, телебезне, рухыбызны, бердәмлегебезне саклар өчен шундый зур хезмәт күрсәтәсез. Рәхмәт, уңышлар сезгә алдагы елларда. Бәйрәм белән! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Камал театры каршында Уйнагыз гармоннар фестивале гөрли. Әлбәттә, безнең Яңа гасыр телерадио компаниясы да читтә калмый. Менә турыдан-туры эфир бара. Билгеле, моны бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребез дә күрәчәк һәм бергә безнең белән сөенәчәк. Иң беренче чиратта бу бит инде республикабыз көне. Беренчедән үзебезнең республикада үзебезнең кем икәнебезне белеп, татар икәнебезне тоеп, балаларыбызга татар телен өйрәтеп,
Hem milletteşler bilen birge dostatu yaşasak idi. Çünkü özünün kim ekenini bilsen, özünün tilini balalarına jetkire alsan, ya kalsa şundan da rahat bir yoktur indi ol. Bayram bilen. Bugünkü bayramga bütün kollektivimiz bilan keldik. Hem endi ko'ngilli bayram kechasi, ko'ngilli biyu bayrami bugün. Birinchidan biz o'zimizning Tatar xalq ijodin, xalqimizning jirg'amingga bo'lgan muhabbatin boshqalarga da ko'rsatib, ularni da o'zimizning ortdan tortib, tug'an tilimizning o'stiruning bir ilishini o'taymiz. Milliy mirosimiz, madaniyatimiz yaşayı ve biz bugün de topşirdik. Bizim reisimiz Rustam Nuraliyoğlu Minnixanov yordami bilan Talyan garmonlar qo'ldan yasab biz 200 endi Talyan garmonni mana shu o'tirib bizim maktablarga, bolalar san'at maktablarına, kollektivlarga ilashamiz, taratamiz. Bolalar, yoshlar o'ynaydi. Buna ko'ra Talyan bizim milliy Talyanlarimiz yaşayı, bizim ruhimiz yaşayı. Millatdoshlarga endi esenlik, sog'lik, birdan bo'lib, birga bo'lib, Tatar xalqi bo'lib, dunyoni yangiratib, tağında yangilangan o'ng'ishlarga erishib, yasharga yazsin. Respublika kuni. Hürmetli tamaşaçılarımız, bilgili bu yıl 2024 yıl ul bizning oila yılı. Hem indi bayramda mana şunday motor oilalarini ko'ruv ikkilata quvonishli. Aytingizlar, nindi motor hislar bilan chiqdingiz bugungi bayramga? Ko'ngillarda baribizda bayram ruhi, bu bayramni bek saqlab kutib oldik, chunki bu bizning respublikamizning tug'an yog'imizning, Qozonimizning tug'an kuni bayrami. Shunga ko'ra barliq shu uyushtiruvda zo'r ulushini kiritgan yetakchilarimizga, respublika yetakchilarini, uyushtiruvchilarga barchasina Allohning rahmatlari yog'sin. Ko'klarimiz oyoz bo'lsin, illarimiz tinch bo'lsin, ko'ngillarda, semiyalarda oilalar, bolalar to'lib tursin, atiyanili bolalar bo'lsinlar. Biz endi bugun shu zo'r chorada o'zimizning oila gimnimizni boshqaramiz. Ilnas Baxijat etgan Elza Shagu sizlarni oilam, jilg'ushag'im deb vokal instrumentalniy kompozitsiya, yigitlar garmonlarda, qo'raylarda o'yinlar bajirlaymiz. Bek motorjir. Barliq oilalarga baxt, shodlik tilaymiz. Motor porli turmushlar nasib bo'lsin. Şıraştıruvimizni devam etamiz. Yıl sayın mana shu Kamal yanında ilk mana lanch bilan birga yuridik. Hozir endi mana bolalar mana shulay istalib shulay bir oila bilan yuribizgina tug'il qatnashamiz, Allohga shukr. Shunga ko'ra bizning uchun shunday shodlikli endi zo'r bayram biz ekanda. Bor albatta endi. G'ururlar. Hali bunday garmonchilar, shu xatli garmonchilar soni ko'rganim yo'q edi. Bu da Guinness rekordga ketdik, Alloh oxirisi ema. Bir kup artistlar jıyla, bir kup kişiler jıyla, bir ko'ngilli vaqt o'tkazamiz. Bayram bilan nima motor tilaklar tilaysiz? Bütün kişi baxtli bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Bir kishida shirlamasin. Uyushtirganlar için bir heybet yıl sayın şulay bulsun, yıl sayın bir adam şuşunda bayramlar uyushtirgayasın. Bugün bayram, 30 Avgust günü mana şuşlay bütün Tatariston jiyilib bayram etildi. Biz hozir qonimizga singib bora, ko'rib turasiz, chinnab mana bunda
Татарстан урамының башына гына килеп керәсең, күренеп тора Камал театры алдында. Шушындай искитмәле бәйрәм, монда кемнәр генә юк, гармуннарның ниндиләре юк, гармунчыларның ниндиләре юк. 1 яшьтән алып 100 яшькә кадәр дип әйтергә була. 70 яшьлек Айдар Файзрак малта 7 яшьлек бала кебек дулкынланып сәхнәгә чыгуын көтеп тора, чөнки фольклор музыка дәүләт ансамбле аерым бер программа белән килә. Һәр елны үзебезнең Татарстаныбызны тагы да матур итеп халкыбызга тәкъдим итәргә дип алга таба да менә һәрберегезгә дә бит телисем килә. Шулай матур итеп, бердәм булып, бердәмлектә кеш безгә матур итеп эшләргә, яшәргә насыйп булсын ия. Меңгә якын быел катнашы 30 регионнан, шуларның күбесе гармончы, баянчы. Алар менә сиңа хәзер үк шушында ук бушка рәхәтләнеп уйнарга мөмкин. Миңа калса шуңа күрә тамашачы бик күп. Монда инде 10 меңгә якын тамашачы була дип көтелә бу ел. Рекорд дип әйтик. Тамашачыларыбызны котлап, нинди матур ки җиткерер идегез? Һәр вакытта менә сырыйлар тамашачыга авыл киләре дип әйтәм. Мин инде үзебезчә рәхәтләнеп яңгыратасым килә. Бию дәртле киләре. Тамашачыларыбыз белә инде бу безнең Уйнагыз гармуннар фестиваленең иң матур мизгеле, иң күңелле мизгеле. Бөтен төбәкләрдән килгән милләттәшләребез гармунчылар белән Бауман урамы буйлап кайтар идем. Атлыйбыз. Искиткеч күренеш. Казан кунаклары бөтенесе монда рәхәтләнеп ял итә. Бәхетле булсыннар, исән сау булсынар. Безнең Татарстан һәр вакытта алда. Шулай булык. Егетләребез исән сау кайтып, шушы бәйрәмнәрне үзебезнең җиңү яулап кайткан егетләр белән бергә кайтырга, бергә бәйрәм итәргә насыйп булсын. Амин, амин, амин. Ришат, синең нинди күңелдә, нинди хисләр? Мин әле беренчеләп күрим Баумурамдан җырлап. Җырлап бергәнем юк инде. Үзебезнең татар җырларын, татар халык җырларын җырлап бирү бик рәхәт Баумурамында, Казаныбызда. Шундый зур бәйрәм бүген. Шуннан да рәхәт, шундый атмосфера, шундый бөтен халык кушылып җырлый. Вообще супер. Горурлык, татарлык, мин татар дип горурланырлык исем бар. Бәйрәм белән. Татар халкын котлыйбыз. Исәнлек, иминлек барлык гаиләләргә. Бәйрәм белән без үзебезнең традицияләребезне, үзебезнең шундый матур эшләребезне күрсәтергә тиеш. Бу бит татарларга гына хас. Уйнагыз гармуннары һәм менә шундый бару, менә шундый җырмың. Бәйрәм белән исәнлек, саулык һәммәгезгә, дөньялар тыныч булсын. Менә шулай күркәм итеп бәйрәм итә безнең халкыбыз. Илебез, көнебез тыныч, бәхетле булсын. Бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребез моңа лаек. Рәхмәт сиңа, халкым.